Исәнмесез? Студиябез кунаклары Башкортстан татарларының әдәбияте һәм бөтен татар әдәбиятына керткән өлеше турында сөйли. Бу әңгәмә Габдулла Тукайның туына 130 ел тулырга тулган көннәрдә Казанда языла. Шулай итеп, Уфа кунаклары алар Фәния Габидуллина, Язучылар Берлегенең Башкортстандагы татар әдәбияты буенча урынбасары рәисенең Наил Гайтбайның, Алик Лохманов композитор һәм татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле һәм ике республика арасында шундый күп салучыларның, йөртүчеләрнең күренеклесе Эльберт Хаматшин дүртиледән шагыйр һәм Нәҗип Исламов Нижнекамскийдан. Нефтекамский. Нефтекамскийдан. Шулай итеп, башлап җибәрик әле шуның сүзенә. Тарихтан да, бүгенгедән дә караганда, татар әдәбияты Башкортстанда ниндирәк үрнәкләрдә чагыла? Башкортстандагы татар әдәбияты гомум дөньяга, Татарстанга, татар дөньясына кемнәр һәм ничек билгәннәр? Искә алыйк әле шуны. Тукай бик яратып очраклаушта бармаган бит инде Уфага Гафури янына шулай бит. Нәҗит Гафуридан ук башлана инде. Демәк Гафури уртак шагыйрыбыз, классигыбыз. Габдулла Тукайның Нәҗит Гафури кырына килүенә 100 еллыгын Башкортстан әдәбияты зурлап үткәрде ул вакытта. 12-нче елда бит инде. Һәм менә Нәҗит Гафуридан башланган, әлбәттә, Галимҗан Ибраһимов, Шәйхзада Бабишлар, барысы да безнең татар әдәбиятының башында торган кешеләр. Әлбәттә, дөньялар үзгәреп китү сәбәпле, Башкортстанда татарча китап бастыру мөмкинлеге булмаганлыктан, безнең барлык язучыларыбыз, шагыйрьләребез әдәбиятка башкорт язучысы буларак килеп керделәр тәүге мәлләрдә, һәм ул менә демократия җилләре исеп мөмкинлек тугач татарча китап бастыру безнең үзебезнең Башкортстанда яшәп иҗат иткән язучыларның күпчелеге татарча үз телләрендә китап бастыру мөмкинлегенә иреште. Шулай ук Нәҗәр Нәҗмиләр, менә юкка мине татар каны дигән китаплар чыгардылар. Һәм менә инде 90-нчы елда үткән гасырның Башкортстан Язучылар Берлегендә татар телендә иҗат итүчеләрнең үзенең берләшмәсе булдырылып, әле бүгенге көндә анда 50-дән артык язучы әгъза булып тора. Һәм алар үз телләрендә китап чыгаруга ирешеп яшәп ятабыз инде. Нәҗәр Нәҗмикевләр һәм башка шундый башкортча Башкортстанда китап чыгарган, алар үзләренчә аныйлар, булай таш кыйма бармы ул? Татар язучысы, башкорт язучысы дигән ул уртагракмы? Шулы Гафури кебек. Әлбәттә, элекке вакытларда ул бәлки ондай бүлү булмагандыр да, башкорт язучысы буларак кына танылганнарда диясем килә. Соңгы вакытта инде теге татарча иҗат итеп, татарча китаплар чыгаргач, ул татар бит дип, татарча яза, татарча китаплар чыгара дип инде авыз тутырып әйтәләр инде андый кешеләр турында. Азат Магазов менә башкортча да китаплары чыкты, трилогиясы. Әлбәттә, татар язучысы буларак аны кабул итәләр. Шулай иттереп укучылар, мәсәлән, менә шулай килеп чыга иде ул. Мин беләм Зәйнәп Бишеваның башка дигәнен. Аның ни Ырымбур ягыннан мәле ул? Күгәрчен. Күгәрчен районыннан, әйе. Ырымбур ягыннан да алда башка классиклары бар. Мин аны укыйм, башкача укыганмын кичәдән. Мин аны үзебезнең татар язучысы дип кабул итәмен. Укучылар шулай кабул итә. Атна байна аны ничек инде, бәлки башкалар үзебезнеке дип укыйдыр, татарлар үзенеке дип укыйдыр. Аның классиклары шулай Дәрдемән бар, Бабич бар, Әйбит, Ахмулла бар. Андый бүленеш элек юк иде инде. Һәр кем үзенең Башкортстан язучысы итеп кабул итә иде, Башкортстанныкы итеп. Гомен шагыйр, гомен язучы дигән исем бар. Мустай Карим мәсәлән. Әйбәт, әлбәттә, башкорт язучысы. Ләкин аның хәзер қанын тикшереп, тілін тикшереп тұрмаймыз. Ол біздің барыбір әдебиетте. Аның өзін әрәнжеті болар еді, чөнки ол өзі өзін башқа жазушысы етіп қабыл еткен, өзін башқа жазушысы етіп танытқан. Бірсі де бейтараф түгіл татар халқына, татар оқушысына, Татарстанға, татар әдебиетіне бейтараф түгіл барыбір. Жоқ, әлбетте жоқ. Олар көбірек те түгіл мекен әлі татарлар үшін қойғырған. Енді шулай классикларына, тарихи шахыстарды іске алуына дәвам итеге әлі біздің бит. Менә мин үземнең якны Фатих Кәримен оныта алмыйм. Башкортстанда туып, Бәләбәйгә килеп, Казанга килеп, шулай зур классик шагыйрь булган, күптән түгел вафат булган Әмирхан Еники, Нәкый Исәнбәт, карагыз, нинди чын классиклар бит инде. Әхмәт Иркәй. Әхмәт Иркәй.
Казанда шулай Нурихан, Илдар Юзиев, Нюни Юзиев, мына сез әйткән, Саҗида Сөләйманова, Әдип Маликов, Хәсән Сарьян, Назар Нәҗми Нуртәлиден. Назар Нәҗми, мин Казанга килгәннәр әйтәм, әлбәттә, Уфада яшәгәннәр дә ки, Казанда үзебез килеп сагаган. Әхсән Баян. Әхсән Баян бар әле, шундый карагыз. Бу бит санап бетергесез, шундый байлык. Рәдиф Фаташны атмагыз. Рәдиф Фаташ. Хәзергеләрдән, хәзер әле исәннәрдән, Роберт Минуллин, халык шагыйре, Юзеф Гартуглукайе, Рәдиф Фаташ, Госман Садыбеда, күптән түгел хатлаган безнең дустыбыз. Һәм менә бу көннәрдә Уфага килгән, һәм Уфада, Казанда, Уфадан Казанга килгән, без сагынып көтеп ала торган шын халык шагыйре Марат Кәримов. Яшьләр бар, урта буын бар. Карыйбыз, чынында, әгәр дә шушы шәхесләр булмаса, сез булмасагыз, татар әдәбияты бик ярлы булыр иде. Кечерәеп калыр иде ул әйе. Әле гомен татар әдәбиятының шундый байлыгы Мордовиядан Тохташ килгән, Ырымбурдан Җәлил килгән, Петропавловск Казахстаннан анда тагышы язучыларыбыз килгән Мөхәммәт Садри калибрындагы шундый зур Арслан кебек. Шуңа күрә без инде бу әдәбиятның чишмәсе дип әйтәбез. Башкортстан татарлары, Башкортстан язучылары, гомумән татар әдәбиятенә бик зур өлеш керткән язучылар булып исәпләнә, әлбәттә. Шуңа күрә без телибез дә Башкортстан безне, Татарстан безне үзенең бер нинди тәттәге Башкортстан татарлары дип түгел, ә безнең татарларыбыз дип үзенә кабул итсен иде. Без кичә генә язучылар сәйфәсендә дә сүз булды. Сез еш кына килеп бирисез. Безнең татарларыбыз дип әйтәбезме? Башкортстандагы Атнабайны, мына Фәнияне. Нигә әйтмибез? Әйтәбез. Безнең Калисамдәрисе бу юбилейны үткәрәчәк дип безнең язучыларыбыз. Калисамдәрисе ва сездә союзда тора ул. Бездә тормый гомумән. Ул безнең союз кешесе түгел. Шуңа күрә ул мәҗбүри үткәрәсез аның юбилейын. Вот в чем дело. Нидән Уфада Башкортстанда яшәгәннәрдә Татарстанның союзында торганнар бар шуннан да. Әйе, әйе. Улар рөхсәт ителә бит инде. Юк, алар бездә гомумән тормый, мәсәлән. Икесендә дә торучылар бар. Икесендә дә торучылар бар. Салават Рәхмәтулла, Марат Кәбиров. Кәбиров торадыр бит сездә. Марат Кәбиров. Әйе, бездә. Ремедиатор. Ремедиатор. Марат Кәбиров бар, яш классик әйләнеп бара. Ремедиатор бездә тормый. Әйе, монда гына тора. Шулай итеп, шиктә үткәреп булмый инде. Инде хәзер менә монда килгән Башкортстанның бит инде мөмкин форсат сирәгрәк була. Турт илдән, Нефтекамадан килгән егетләребез бар. Олар да әйтеп китсеннәр иде, менә шу турда үзегезнең шәхсән үзегезнең иҗатына һәм үзегезнең карашына. Әйдәгез. Әлбәттә. Мен менә әле әйтеп үтелде, татарларның шигърияте нинди күләндә кайдан үсеш алган барсында без барлап әйтеп киттек. Менә шуны әйтәсем килә. Бүленү ул бер кашанда яхшылыкка китермәде. Хәзерге вакытта еш кына мин иштәм Башкортстан татарлары, там Сибир татарлары, но татарларны бүлделиләр. Ни ул башка халыкта, урыста юк, мәпәнең аларның тамырлары ниләре бар иде, аларны бер дә ишетмәде. Ә без булса, барыбыз шулай бүлгәләйбез халыкны. Без татарлар, кайда яшәсәк тә. И безнең ерләребез дә бөтенсе татар ере. Инде бүген ул Урал арасында безнең халыкның төп өлеше. Менә халыкта да ялгышу, без шул язучыларда да ялгышулдыр. Без бит бу Астраханнан башлап теге Көнчыгышка чаклы рәхәтләнеп үз җиребез дип яшәрәбез. Тарих күзлегеннән караган. Ә менә болай бүленүләр бик яхшыга бармый, ул омтылуга бара. Шуның өчен татар телендә хәзер балалар азайды. Күпме татарлар татар мәктәпләре ябылды. Татар теле хәзер менә үзен Башкортстанда гына татар теле хәзер аз укытучылар әллә 3 тапкырга кимеде. Саны укытучылар саны гына татар телендә укыткан укытучылар. Балалар кеме гәш. Татар телендә сөйләшүчеләр кеме. Татар телендә язучылар, укучылар кеме. Ул яхшылыкка алып бармый, шуны әйтәсем килә. Шуның өчен
мында бүлгені түгел, біз бүтініміз бір бүтін халық деп шулай сөйлесуге керек бізге. Мен шулай деп ойлаймын. Мына қиындықтар Башқұртстанда кешіреміз. Шулық мына мен өзім құрмет білен қараған Әрім абы Идуатлының бір деген шағыр Татарстанда, Татарстанда Союздар ағзасында тұра. Уфада бик олла бетермиләр барбыр татар икән белгәнлектән үзе шулай батырмышты. Ул кешеле шагыйр инде. Ул кешеле шагыйр, аның һәр хәлдә менә минем читтән караганда аның кайсы союзда торуы теге халык белми дә инде аның дөресен. Менә бит халык ишетә ул. Мин аны үзем мин кырын карамыйм. Ул татарлар. Ул итеп мотор итеп зур ниләргә килү инде ниләр. Чыгыш ясый алмый, әйе. Ай, үтмәде. Шакыр миләр, кәт миләр җитешмиш яшы үтте. Менә шундый шуларны әкренләп без югалтабыз. Шәхесләрне бүген яшәп иҗат иткән шәхесләрне бүтән татарлар кайда яшасын? Ул Астраханда мы, Сарыталда яшаймы, Ирактан Чевшта яшаймы, олар белергә тиеш андай бүлек кешеләр. Бүген яшәгәннәрдә, элек яшәп, хезмәт итеп киткәннәрдә онытырга тиеш түгелләр димен. Ә менә бу радио, телевидение, оларның эше. Татарстанда, Башкортстанда ни өчен менә шагыйрьләр күп? Чөнки ул Аңгамат Набаиның шулық Назар Мажар Нәҗминең шигырьләре һәр вакыт яңгырап, авылда яңгырап торды. Аның күрше-күршегә сөйлиләр, без үскәндә. Без шулай яшәдек. Ә хәзер андый нәрсә юк, һәр күрше белән урысча сөйләшә башлады авылларда. Менә шулар шигырен, әдәби әсәрен уку кирәк. Журналын яздырып алып кайту кирәк, китапны сатып алып кайткачта киштәдән алып уку кирәк. Китапны бастыру да кирәк. Телевизорын кабызып тыңлау кирәк. Радиосын тауып сызнау кирәк. Ул бик зур куркыныч проблема ул. Юк, ул бит нине менә изне югалтуга шулык исторический сәбәпләр дигән бәйстәдә тапшыру бара. Анда бөтен бусы икенче. Әйе, дәфәндә бусы тарих турында тапшырулар. Тарихны аңлату, тарихның үзендә аңлаталар безне. Безнең тарихны бусы аңлаталар шул. Менә татар халкы аңа бер нәрсә дә каршы куя алмый әле. Бөтенесе ярты татар җире, һәр башкорт җире булып китте. Каршы куя инде. Каршы куя инде. Менә например, мин башкортларга бер кемгә дә каршы чыкканым юк. Не ул мин мине кемдер чыгып, син күн байыш башкырты дип миңа әйтәләр. Чөнки мин татар булганда. Аны әйтмәсен дә, аны син дә син капма карасын әйтә аласың, санаяс ул синең шәхси эшең. Әйдә гүзәле без хәзер 4 елдан соң Нефтекамскийдә тыңлап алыйк. Нәҗип Исламов бу мәсьәләгә ничегрәк карый Башкортстанда татар әдәбияты, гомум татар әдәбиятын нинди урын тотты? Мин әле тыңлап тордым да тирәнгә кермәскә булдым. Шыннан да кичәгенәттә бик зур бәхәс булды бу хакта. Безнең язучылар союзында татар язучылары белән безнең Башкортстанга килгән татар язучылары арасында. Шуннан инде нәтиҗәгә киләсең. Шуннан да хәзер китап чыгаруда теге үзеңне күрсәтүдә бик авыр мәсьәлә. Ул пропагандалау дигән нәрсә теге бик ярдәм итәсләр килеп тормый, бер шуның да. Шуңа Кешегенә Роберт Абия әйтте, ул кемнең кулыннан килә, кемне шик булдырала дигән мәгънә белән дә әйтте. Минем фикерем бүгенге көндә шул китап чыгару мәсьәләләре үзеңнең тырышлык белән. Үзең тырышсаң, менә ул була. Мин нәрсәдән генә әйтәм. Бездә композитор, җырчы, автор Васил Галимов эшләп килә инде. Ул ни? Минем сүзләремә бик күп җырлар иҗат итте. Һәм Нефтекамада гына күренеп каласы килмәде, үзенең тырышлыгы белән Казанда бик зур кичә оештырды ул ике тапкыр. Шулай бит. Менә кеше үзе тырыша икән, аңа инде монда Роберт абый Миңнуллин дә ярдәм итте, артистлар да ярдәм иттеләр, чөнки ул кешенең чыгасы килә татар дөньясына, күренәсе килә, шулай бит.
Менә шуннан инде китаплар мәсьәләсендә үземнән генә әйтәм. Мин биреп карадым, замандаш язучылар союзында тикшерделәр китабымны, ләкин инде нидер сәбәпләр табып калдырдылар, калдырдылар. Ул менә сездә әйтеп киткәнегез 10 елга сузылды, шуннан инде мин ярармы икән, болай гына барып чыкмый икән бу, шуннан инде мин тоттым да үз исәбемнән китап чыгарырга булдым. Ну, 4-5 айда үтмәде, китап әзер, менә яңасын әзерләп барам. Шуңа күрә әйтәсем килә, теге өстән генә көтеп ятып кирәкме? Үзебезгә дә селкенергә кирәк, ярдәм дә сорарга кирәк, әлбәттә. Шуңарак. Хәзерге чорда әдәбиятка кызыксындыру яшьләрне җиңел түгел. Китап чыгару, үзе дә чыгару мөмкинлеге булгач китап чыгару, дәүләт хисабына китап чыгару да һәркайда да кыен. Бигрәк тә татар өчен ул бик җиңел түгел. Менә шул әйберләрне искә алып, һәр аңлату, иҗатны җиткерәсе килә бит һәр шәхеснең. Аның әлбәттә телевидение, радиоларда, нәшриятларда, гәҗитләрдә, журналларда күп кенә бит инде. Менә шулар исәпкә алып, бөтен дөнья татар конгрессы шушы Тукайның юбилей көннәрендә менә сезнең тел тәкъдимне искә алып, менә Казанда шундый матур кичә оештырды һәм анда бер көнгә Уфаның, Казанның милли мәдәни үзәгендә шундый Башкортстан иҗадының бер сабан туе, матур бәйрәме оешты һәм бу бик кызыклы һәм өметле күренеш. Менә шул турда һәм килеп чыккан проблемаларны сөйләшергә без шушы тапшырыгның дәвамында сөйләшербез, чыннан да. Һәм менә бунда утырган иҗатчыларның үзләренең иҗатын һәм чыннан да талант турында фикерләрен тагы тыңларбыз. Ә хәзергә бу тапшыруның беренче өлеше туктап тора, аның дәвамын икенче өлештә тыңлыйбыз.